Уйыннарны тантаналы ачышу арасында район башлыгы Альберт Ходжин катнашучыларны сәламләп, спортчыларга уңышлар теләде. Күп санлы федераль проектларның берсе спорт тормыш нормасы исемен йөртә. Һәм ул бүген лозунг кебек яңгырый. Мин спортны гомумән алганда яшь чагына, бәләкәй чагына яратам, гомер буена волейбол уйнадык, шушы Мөслим районының кызлары белән. Мөслим өчендә күп итеп выступать иттек. Спортның бүтән төрләрендә яратам, но особенно волейбол инде. Мәктәпләр, укытучылар, алар инде барсы да спортка омтылалар. Бүтән төрле спорт төрләре дә безнең өчен якын. Быел да без җиңүгә омтылабыз. Спартакиаданың беренче көнендә командалар бадминтон һәм аркан тарту кебек спорт төрләре буенча көч сынашты. Бадминтон уенында район эчке эшләр бүлеге һәм янгын сөндерү коткару бүлеге командасы беренче урынны алды. Аркан тартуда совет һәм башкарма комитетка тиңнәр булмады. Безнең инде 10 тур буенча катнашачаклар, 9 команда катнаша. Командалар тупланган. Бу елны инде Яңалтан МВД командасы да тагын кушылды безгә ничә ел буена оешмадан әйтәм инде. Спортсменнар көчле күренеп тора, әзерләнәләр и барсына да удачи. Безнең Мөслим спортлар йорты коллективы һәрбер районда үткәрелүче чарада актив катнаша. Бүген дә бу спартакиадада үзебезнең көчебезне күрсәтергез дигән өмет белән килдек. Спорт бик мөһим. Ни өчен дигәндә, чөнки пәйгамбәребезнең хәдисе бар. Көчле мөселман көчсез мөселманнан хәерлерәк, һәммә икесендә дә хәерле һәм яхшылык бар. Көч инде безнең ике төрле була. Беренчесе ул йөрәкнең, иманның көче булса, икенче инде тәннең сәламәт булып, куәтле булуы. Үземә килгәндә мин күбрәк йөгерергә яратам, кросс яратам. Лыжада, чаңгыда шуырга, таудан төшәргә дигән кебек инде күбрәк шушы спорт белән шөгыльләнергә яратабыз, әлхәмдүлиллаһ. Оешма предприятиеләр һәр уенда актив катнаша һәм беренчелеккә омтыла. Моны уенчыларның амбицияләре һәм җанатарларының үз командасының һичшиксез ышануларыннан күрергә була иде. Спартакиада кысаларында 29 оешманы берләштерүче 9 команда бер ай дәвамында үзара көч сынашачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.